эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңлек тапшыруның кайбер темалары хакында. Күптән көтелгән Бәби бишеге ачылды. Кама балалар медицина үзәге каршында урнашкан Baby Box эшли башлады. Чаллыда йөрәк кан тамырлары авыруларыннан интүгүчләр саны арта. Моның сәбәбе нәрсәдә һәм авырудан саклану өчен нишләргә? Белгечләр киңәшен Ләйсән Ханова тыңлады. Ашырга яраклы булса да, шикләндерә. Шәһәрдә гөмбә белән агуланучылар күбәйде. Телефон зарядкасы янгын чыгуга сәбәпче булды. 27дә 10 йортында 2 бүлмәле фатир янды. Үзебезнеке һәм арзан бәядән шәһәрдә мәктәп ярминкәләре гөрли. Бәйрәм тантаналы һәм тыныч үтте, әмма хулиганлык күрсәтергә дә өлгергәннәр. Десантчылар көненнән хәбәрчебез репортажы. Ниһаять күптән көтелгән Baby бишеге ачылды. Кама балалар медицина үзәге каршында урнашкан Baby Box республикада бердән-бер. Ул инде май аенда ук әзер иде, әмма шәһәрдә боксларга каршы махсус төркем оешы прокуратурага гариза язды. Нәтиҗәдә Baby бишеген ачу мәсьәләсен тикшерү комитеты өйрәнде. Сәламәтлек саклау министры да җавапны тиз генә бирергә ашыкмады. Бүгеннән бокс эшли башлады. Җайланма белән ничек кулланырга кирәклеге мәгълүмат токтасында язылган. Баланы тартмага урнаштыргач, Кама медицина үзәге баш табибына һәм медицина хезмәткәрләренең телефонына СМС хәбәр килә. Алар шундук сабыйны кабул итәргә әзерләнә. Просьба была, чтобы открыть в Казани такой же Baby Box. Казанда да шундый Baby бишеге кирәк дип мөрәҗәгать иттеләр, чөнки башкалада балаларын ташлап калдыру очрагы шулай ук күзәтелә. Кышын коймага пакет белән элеп калдырылган баланы да соң гына күреп алдылар. Baby Box булса сабый исән калыр иде. Чаллыда йортларны капиталь төзекләндерү 15 августка тәмамланырга тиеш. Һава торышының яңгырлы булуы эшләрне 2 атнага тоткарлады. Шуңа күрә хәзер төзүчеләргә озайтылган график белән эшләргә киңәш ителә. Исегезгә төшерәм, быел Чаллыда 144 йорт төзекләндерелә. Бу максатка 1 миллиард сумнан артык акча бүленде. Основные работы по инженерии. Инженерлык челтәрләрен яңарту буенча эшләр төгәлләнде. Хәзер актлар имзалау бара. Шулай ук фасадларны төзекләндерү һәм түбәләрне ябу эше дә 80-90% башкарылды. Чаллыда йөрәк кан тамырлары авыруларыннан интүгүчеләр саны арта. Табиблар сүзләренә караганда, үлүчеләр саны узган ел 7,2%-ка күбәйгән. Хәтта югары технологияле медицинада авыруларны нибары 20%-ка гына киметә ала. 2015 ел Россиядә президент Владимир Путин карары нигезендә йөрәк кан тамырлары авырулары белән көрәшү елы буларак билгеләнде. Тик күрсәткечләр куанычлы түгел, йөрәгең сау булсын өчен нишләргә? Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Гомре буе укытучы булып эшләгән шәһәрдәшебез Фәйрүзә Касымованың йөрәге авырта. Тын кысыла, йөрәк туктап тибә ди ул. Инде 13 ел буе 5-нче хастаханәдә дәвалана. Ел саен дәвалау курсы үтә. Шунсыз яшәп булмый ди пенсионер мөгаллим. 50 елга якын эшләдем мәктәптә. Җиңел түгел. Барда күз белән, нерв белән, йөрәк белән бик яратып эшләдем. Бик уңышлы. Барыбер йөрәккә бирәм дигән нервга бирәм. Шуларның нәтиҗәсе инде. Алар югалтулар да күп булды. Чаллыда йөрәк кан тамырлары авыруларыннан интүгүчләр саны 7,2%-ка арткан. Авыру яшәрә. Бүген әлеге проблема җитәкчеләр киңәшмәсендә дә күтәрелде. Физкультура табиблык диспансеры баш табибы сүзләренә караганда, Татарстанда үлем очракларының 53%-ын нәкъ менә йөрәк кан тамырлары авырулары алып тора. Бу начар гадәтләр. Тарту, тәмәке тарту, аракыны күп эчү, әз хәрәкәт итү, ожирение, югары шикәр канда, югары холестерин, булар бөтенсе дә китереп чыгара йөрәк кан тамыры авыруларына. Тагын бер җитди сәбәп стресс. Ул кеше сәламәтлегенә турыдан-туры тәэсир итә. Аннан котылып булмаса да проблемага башка күзлектән карарга өйрәнү мөһим ди табиблар. Табиб-кардиолог Венера Гыйльфанова әйтүенчә, йөрәк кан тамырлары авырулары арту һава торышына да бәйле. Үзгәрүчән атмосфера басымы хроник авыруларны көчәйтә. Инсульт һәм инфаркт очраклары арта. Пациенты не стремятся
лечиться Пациентлар постоянно. кагыйдәләрне төгәл Не үтәми. понимают, Аларга ни әллә врачи, табиб не аңлатуы доходят җитми, до алар сведения, даруларны үз что вакытында препараты эчмиләр. надо принимать каждый Гипертониядән день, интегүчләргә регулярно, килгәндә что көн сайын касается кан басымын температуры, үлчәп торырга кирәк. измерения Хәзер бакча артериального сезоны давления, дәвам итә. снижение Бакчага артериального киткәндә дә давления. дачага Сейчас барганда да дачный даруларны сезон. үзең белән На дачу алырга надо брать һәм с собой аларны лекарства, төгәл не эчәргә забывать кирәклеген там тоже онытмаска кирәк. принимать. 2 алма яки 2 әфлисон белгечләр әйтүенчә рационда көн сайын 400 грамм җиләк-җимеш яки яшелчә бар икән, бу инде йөрәк кан тамырлары авыруларыннан сакланырга ярдәм итә дигән сүз. Һәм инде моңа ярты сәгать саф һавада җыю йөрендә өстәргә кирәк. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, югары технологияле медицина ярдәме дә үлем китем очракларын нибары 20%-ка киметә ала. Сәламәт тормыш рәвеше алып бару исә нәтиҗәлелекнең 50% дигән сүз. Лейсан Ханова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шоулда гүмбе ашап агыланучылар күп. Узган төндә яна шундый очрак теркәлде. Табибларга 4 кешелек гаиләгә медицина ярдәме күрсәтергә туры килде. 11 һәм 17 яшьлек яшүсмерләр хәзер хастаханәдә дәвалану курсы үтә. Алга таба тулырак хәбәрчебез сюжетында. Гүмбә сезоны күпкә алдан башланды. Моңа җылы һава торышы һәм үзлексез яңгырлар сәбәп булды. Урманда гүмбә җыючылар күп, шул ук вакытта агуланучылар саны да арта. Шунысын да искәртергә кирәк, ашы торган гүмбәләр белән дә агулану мөмкин. У нас люди собирают и около заводов. Кешеләр заводлар яныннан да, проспектлардан да гөмбә җыялар. Аннары агуланып хастаханәгә эләгәләр. Кешенең эче авырта, күңеле булгана башлый. Бу гөмбәнең үзе белән агулану түгел, авыр металлар тиешле дозадан күп булып организмга шулай тәэсир итә. Хәзер гөмбә сатучылар өчен иң табышлы вакыт. Аларны һәр тукталышта күргә мөмкин. Һәрберсе үз продукциясын мактый. Ну, ездим, если хотим. Әйбәт гөмбә ашарга теләсәң, еракка барып җыярга кирәк. Минзәләдән дә үтеп китеп. Юл буйларыннан алмыйбыз, гөмбәләрне яхшы беләбез. Әмма хәзер экология начар. Гөмбәләрне башта пешерергә, аннары гына кулланырга кирәк. Чыннан да елдан-ел гөмбәләр куркынычрак була бара. Әйтик, элек ашарга яраклы саналган дуңгыз гөмбәсе хәзер агулылар исемлегендә. Белгечләр әйтүенчә, гөмбәләр табигый фильтр санала. Алар үзләренә токсиннарны җыя. Шәһәргә якынрак булган саен алар куркынычрак. Ну вот я недавно была свидетельницей ситуации, когда женщина вдоль дороги собирала грибы. Мин күптән түгел генә студентлар урамында бер хатын кызын гөмбә җыеп йөрүенә шаһит булдым. Янына барып, алай ярамавын куркыныч икәнен әйттем. Ул инде 2нче ел моннан җыеп кыздырып ашау турында әйтте. Берни дә булмый диде. Табиблар сүзләренә караганда, токсиннар кеше организмыннан чыкмый. Алар еллар буена тупланып, хәтта яман шиш кебек куркыныч авыруларга да китергә мөмкин. Лейсан Ханова, Руслан Ахунов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Комсомол һәм Тукай районнары буенча хәрби комиссариат бүлеген Дамир Вәлиев җитәкләячәк. Бүген аны җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә рәсми рәвештә тәкъдим иттеләр. Ул моңа кадәр Мензелиевский районында хәрби комиссар булып эшләде. 9 ел буе Комсомол һәм Тукай районы буенча бүлек башлыгы вазифасын Рәис Юнусов башкарды. Ул башка эшкә күчү сәбәпле эшеннән азат ителде. Наил Мәхтиев узак еллар нәтиҗәле хезмәте өчен элекке комиссарга башкарма комитет җитәкчесенең рәхмәт хатын тапшырды. Я получил большой опыт жизненный. Мин биредә зур тормыш тәҗрибәсе алдым. Дусларым күбәйде, Чаллыны бик яраттым. Күңелемнең бер өлеше биредә кала. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Телефон зарядкасы янгын чыгуга сәбәпче булды. 27дә 10 йортында 2 бүлмәле фатир янды. Үзебезнеке һәм арзан бәядән шәһәрдә мәктәп ярминкәләре гөрли. Бәйрәм тантаналы һәм тыныч үтте, әмма хулиганлык күрсәтергә дә өлгергәннәр. Десантчылар көненнән хәбәрчебез репортажы. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. 5, 10, 20, 70? 70! Салон кожи и меха объявляет о ликвидации товара в связи с закрытием магазина. Успей до 10 августа купить шубу или дубленку со скидкой до 70%. Арас, ТЦ Палитра, 3-й этаж. Компания «Ярмарочный клуб» приглашает на белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания. С 4 по 9 августа ДК «КамАЗ».
Коллектив ООО УКС «Камгэс Энергострой» в лице генерального директора Петрова Альберта Николаевича поздравляет всех строителей города с профессиональным праздником. Желаем всем здоровья, удачи и успехов в реализации самых лучших проектов. 2015 елның 13 сентября бірдәм тауыш беру күні. Татарстанда республика президентін һәм жерлі үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елғы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Чаллы шәһәренең 85 еллык юбилее һәм Күңел радиосының туган көне. Бергәләп бәйрәм итәбез. Татар һәм рус эстрадасы йолдызлары бер сәхнәдә. Грандиоз концерт тамаша. 9 август 18 сәгатьтә. Яр буе паркы мәйданы. 12+. Бәйрәмнең генераль спонсоры Евросил җаваплылыгы шикле җәмгыять. Партнеры Татэнергострой проект төзелеш оешмасы җаваплылыгы шикле җәмгыять. Тур эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Электрга кушылган телефон зарядкасы янгын чыгуга сәбәпче булды. Якшәмбе көн 27-дә 10 йортында 2 бүлмәле фатир янды. 2 баласын кулына алган әни кеше ялан аяк урамга чыгып йөгерә. Күршеләр янгын сөндерүчеләрне чакырта. Ут санаулы минутлар эчендә фатирны ялмап ала. Янгын сөндерүчеләрне күршеләр чакырта. Алар подъездда яшәүчеләрне эвакуациялый. Магазин 8 сәгатьтә ачыла. Магазиннан чыктым. Магазинга барганда бер нәрсә дә юк. Магазиннан чыктым уже түтен килә, уже пламя килеп чыкты уже. И все. Янгын чыккан вакытта фатирда 2 бала белән әнисе була. Алар көч хәл белән чыгып җитешә. Әбиләре бу вакытта бакчада була, әлеге хәл турында кайткач кына белде. Караганнар, не знаю, bilmem әйтмиләр бит, кертмәделәр мине, белмим. Сообщение о данном возгорании. Әлеге янгын турында хәбәрне иртәнге 8 сәгать 5 минутта алдык. Балкон яна дип әйттеләр. Урынга чыккач 27-дә 10 йортының 6-нчы катындагы фатирдан куе төтен чыгуы ачыкланды. Хәзер әлеге фаҗиганың сәбәпләре ачыклана. Соңрак тикшерүчеләр янгынның төнгә розеткага тыгылган телефон зарядкасы аркасында икәнлеген ачыклый. Куркынычсызлык кагыйдәләре буенча зарядканы телефон корылганнан соң розеткадан алырга кирәк дип кисәтә белгечләр. Киресе булса, җиһазда артык көчәнеш туа. Электр челтәрендә кыска ялганыш барлыкка килеп очкын чыгарга мөмкин. Фатирда янгын нәкъ менә шулай килеп чыга да инде. Шалда жерле җитештерүчеләргә өстенлек бирелә. Бүген хакимияттә кризиска каршы штаб эшчәнлегенә нәтиҗә ясадылар. Аның кысаларында эшмәкәрләргә ярдәм һәм теләктәшлек турында сүз булды. Әйтик, 41,05 йорты янына быел 87 урынлык экопарковка булдырылды. Инвестициялар күләме 2,5 миллион сумнан артып китә. Әлеге проектны шәһәрдәшебез тәкъдим итте. Тагын бер проект шүп җыю һәм эшкәртүгә кагыла. Хәзер Чаллыда яңа системаны сынап карарга җыеналар. Суть проекта в установке заглубленных мусоросборочных контейнеров с наружной крышкой. Проектны тормышка ашыру 30% экономия бирәчәк. Шүп ташу машиналарына ягулык салу һәм бакларны карап торган чыгымнар да озаерга тиеш. Һәр шимбә эшмәкәрләр өчен сәүдә сәнәгать палатасында башкарма комитет җитәкчесе белән очрашулар оештырыла. Наил Мәхдиев яшел зоналарда сәүдә нукталары төзергә ниятләүче бизнесменнар белән сөйләшергә әзер булуын белдерде. Бу киңәшмәләрдә һәр кем катнаша ала. Ул иртәнге 7-дә башлана. Мы готовы слушать. Без эшмәкәрләрне ишетергә һәм тыңларга әзер, бигрәк тә өстәмә эш урыннары тәкъдим итүчеләргә өстенлек бирелә. Җирле җитештерүчеләр үз товарларын мәктәп ярминкәсендә дә тәкъдим итә. Бүгеннән ярминкә балалар һәм яшьләр иҗат сараенда эшли башлады. Бердә уку әсбаплары, мәктәп формалары, сумкалар һәм башка товарларны сатып алырга мөмкин. Наши челнинские производители, малый и средний бизнес, все те люди, которые любят наш город, а любовь это выражается через ту продукцию, которую с удовольствием изготавливается и реализуется для самых маленьких, одним из самых маленьких детей. Вот здесь это все происходит. Биредә шәһәр эшмәкәрләре сәүдә итә, алар өчен уңай шартлар тудырылган, аренда өчен түләргә кирәкми. Сәүдәгәрләр бары тик тотылган ут һәм су өчен генә түләячәк, шуңа күрә продукция да арзанрак. Чем на рынках, чем в магазинах, да.
Кибет һәм базарга караганда бәяләр арзан, шәһәр хакимияте безгә ел сайын сәүдә урыны бирә. Безнең тәҗрибәдә үз клиентларыбыз да бар. Для покупателей выгода тем, что Сатып алучылар өчен дә җайлы, чөнки продукция җитештерүченеке без арадашчылардан башка гына сатабыз. Ташламалар да бар. Кайберәүләр тулы бер сыйныф өчен киемгә заказ бирә. Без шундук бәяне төшерәбез. Ярминкә бүген ачылды гына, инде сатып алучылар шактый җыелды. Күбесе мәктәп кирәк-яракларын биредә берничә ел рәттән сатып ала. Конечно, все дешевле. Барысы да арзан. Бер урында букча да, формада, китаплар да сатып алырга мөмкин. Барысы да ошый. Мин монда беренче тапкыр килдем. Карарга нинди ассортимент бар, нинди бәяләре дип карарга. Ассортиментлары бик зур. Тотып карарга да ярый. Ярминкә 20 августка кадәр дәвам итәчәк. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр эшли. Балалар өчен иҗат сарае каршында ял итү һәм күңел ачу мәйданчыклары оештырыла. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Шалы ТВ, яңалыклар. Һава десанты гаскәрләре бу елларда үзләренең бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Зәңгәр биретлылар гаскәре оешуга быел 85 ел. Шалда бәйрәмнең тантаналы өлеше гадәттәгечә Ватан-Ана мемориалы каршында үтте. Берегут голубые берега синеокой России. Бәйрәм чаралары беренче постта каравыл алышыну тантанасы белән башланды. Десантчы ветераннар мәңгелек ут янына чәчәкләр салды. Бергә хезмәт иткән солдатлар янә күреште. Мы собираемся здесь. Без бирегә бергә хезмәт иткән дуслар белән күрешер өчен җыелабыз. Чечня һәм Әфганстанда һәлак булучыларны искә алабыз. Каждый год встречаемся здесь. Ел сайын җыелабыз, хезмәт иткән чакларны искә төшерәбез. Пусть у вас у всех Барысына да сәламәтлек телим, барысы да яхшы булсын, исәнлек кирәк. Без дуслар белән һәрчак бергә. Зәңгәр биретлы гаскәрләр илнең горурлыгы булып санала. Ел сайын аларны 2 август көне тәбриклиләр. Бу елда котлау һәм рәхмәт сүзләре яңгырады. Разрешите мне от имени руководителя исполнения. Башкарма комитет җитәкчесе Мәхдиев Наил Гамбарович исеменнән котларга рөхсәт итегез. Сезгә сәламәтлек, уңышлар телим. Зәңгәр биретларны сезгә бары тик бәйрәм көннәрендә генә киергә язсын, бәйрәм белән. Десантчылар гаскәренең запастагы өлкән сержанты Алексей Старцев десантчыларга тирә-юньдәгеләргә хөрмәт белән карарга өндәде. Десантчы гаскәрләрнең юбилее уңаеннан ул ветеран Васил Вагызовны орден белән бүләкләде. За многолетнюю службу ВДВ, за преданность воздушно-десантным войскам, за большой вклад в укрепление и усиление воздушно-десантных войск, за поднятие престижа службы в воздушно-десантных войсках. Награждается орденом имени Маргелова первой степени Вагизов Васил Вагизович. Барлык яшьләр исеменнән десантчыларны президент белән бергә хәрәкәте координаторы да котлады. Разрешите поздравить вас от лица молодежи, от лица студенчества и от лица общественного движения вместе с президентом с праздником, с 85-летием воздушно-десантных войск и пожелать вам здоровья, мирного неба над головой, счастья вашим семьям и чтобы храбрость не покидала вас в ответственные моменты. Сугышчан бурычларын үтәгәндә һәлак булган солдатларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хасанова, Шалы ТВ, яңалыклар. Десантчылар бәйрәменнән соң китерелгән зыянны санау гадәткә кергән. Бу ел әлеге бәйрәм чагыштырмача тыныч үтте дип саный хокук сакчылары, шулай да ил сакчылары үзләреннән соң ис калдырган булса кирәк. Казан юлыннан шәһәргә керә торган стеллага алар үзләре хакында мәгълүмат урнаштыруны кирәк дип тапкан. Зур кара хәрефләр белән ВДВга дан дип язып куйганнар. Бу әлбәттә кагыйдә бузу буларак кабул ителә, әмма әлеге язманың авторларын ачыклау кыен булачак ди хокук сакчылары. Димәк, десантчыларның бу хулиганлыгын шәһәр хакимияте бюджеты хисабына төзәтергә туры киләчәк күрәсең. Бүгенге менә шулар республика, ил дөнья хәбәрләре белән сезне шулай күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Һәм исегезгә төшерәбез 9 августта Чаллы шәһәренә 85 ел тулу һәм күңел радиосының 18 еллыгы зурлап билгеләп үтелә. Яр буе мәйданында грандиоз тамаша концерт оештырылачак. Бу хакта тулырак иртәгә сөйләрбез. Күңелнең туган көне турында шулай ук Шәһри Чаллы газетасыннан да укый аласыз. Радиога багышланган сәхифә газетаның соңгы санында басылып чыкты. Ә мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам, кичләрегез исән-имин үтсен.